Кізгі табиғат білен сықланырға міне деген мүмкінлік. Ознақайның Парус спорт техник базысында район оқытушыларының туристик слеті ұзды. Толырақ алдағы язмада. Ознақай педагоглары білім йортларын қолдырып табиғат құшағына келді. Оқу әсбабларын, спорт снарядлары, туризм жиһазлары алыштырды. Парус спорт техник базысында оқытушыларының туристик слеті зур жанлылық белән башланды. Проводим соревнования по туризму для молодежи. Районыбызда укытучылар яшьләр арасында туризм буенча ярышларны еш уздырабыз. Бүген укытучылар урманда ориентлашу, бау ярдәмендә каршылыкларны үтү, учак тергезү, чатыр җыю буенча биремнәрне үтәде. Ознакайның Парус спорт базысы Кырмыска ясын хәтерләтте. Кемдер аркан буйлап үрмәли, кемдер бау белән шуша, бүрәнәдә ярыша, инструктор аңлатмаларын биреп ярышучыларны җанландырып тора. Потом, соответственно, менә моннан тотып, менә булай төшәсез, то есть әзәнҗләрдәгез китте. Bir якта җитезлек, осталык сыналса, икенче якта учакта кайнар кыр ашып пеште. Самавырда урман чәе кайнады. Шул ук вакытта гитарада уйнап, җырларда яңгырады. Кыскасы, педагоглар слеты экстремаль шартлардагы ярыштан күңелле ял кичерешләренә ялганды. Ләлә Зайнуллина, Әлфия Ихсанова, Рамил Исламов, Татарстан яңалыклары өчен Ознакай районыннан.